Исәнмесез? Эфирдә аңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Корның актив өрүе күп фатирлы йортларның канализация шохрын тутыра. Менә шундый заколдованный түгәрәк килеп чыкты инде. Газ төтеннән саклау хезмәте ярышларының беренче этабы узды. Янгынга каршы хезмәтнең килешү бүлекчәләре идарәсе Әлмәт отрядының иң яхшы хезмәткәрләре билгеләнде. Катнашчылар өчен махсус тренажерлардан матди техник база әзерләнгән. Сандугач сайрар илем бәйгесе яңа йолдызлар кабыза. 27-нче гала концерт Нефтче мәдәният сараенда гөрләде. Сольное исполнение. Кар суы үз юлын табар. Ныклап кар эри башлау белән күп фатирлы йортларның канализация чокыры тула. Шундыйларның берсе Больничная урамы 5-нче йорт адресы буенча урнашкан. Бу 3 катлы йортта көн җылыту белән елдагы низах үзе турында искә төшереп тора. Тулырак Алсу Әхмәтҗанова материалында. Йортның подвалына су төшүендә канализация чокыры тулып ташыр икәнендә бу йорт халкы яхшы белә. Фатирда канализация исе дымлылык булу да бердә күңелле хәл түгел. Подвалга су керү белән бу йортта яшәүчеләр шәһәр хезмәтләренә мөрәҗәгать иткән. Тәлгать Газизовның бу йортта кызы тора. Низахны ишетү белән кайда гына шалтыратмадым, ди ул. Мин ачыкладым, что домоуправлениедән да служба ОООдан да бернинди дә хәбәр булмаган, бу подвалларны откачивать итү турында әйтүче булмаган. Менә шундый заколдованный түгәрәк килеп чыкты инде. Бу күп фатирлы йортта яшәүче Фәридә ханым да быел подвалда су күп җыелган ди. Әлегә фатирларда дымлылык юк, ләкин аның булачагы көн кебек ачык. Яшәүчеләр бу хәлгә нукта кую ягында. Почти елда, быел бик күп иде. Тыгатнаны инде шалтырата башладык. Дом управления без шалтыратабыз водоканалга килергә тиешләр диләр. Ну юк. Ел сайын почти була. Ну бүтән вакытны әзрәк иде, быел бик күп су. Подвал тулган, үтеп булмый. Үткән еллардан бирле бу йорт хуҗалары су тулуына интегә. Әлеге мәсьәләне чишү водоканал оешмасына бирелгән. Алар сүзләренчә коллектор эшли башлаган һәм канализация линиялары чистартылган. Ләкин кар суы агып төшү белән бу мәсьәлә тагын кабатланырга мөмкин. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Янгынга каршы хезмәтнең килешү бүлекчәләре идарәсе Әлмәт отрядының иң яхшы хезмәткәре билгеләнде. 15 бүлекчә арасында газ төтеннән саклау хезмәте ярышларының беренче этабы узды. Программа 2 өлештән торды. Катнашучылар теоретик һәм практик биремнәрдә тапкырлык һәм чыдамлык күрсәтә алдылар. Теманы Алсу Нуриева дәвам итә. Хезмәт бурычын үтәгәндә һәлак булган янгын сүндерүчеләр истәлегенә багышланган газ төтен саклау хезмәте звеналары арасында ярыш 20 елдан артык үткәрелә. Аның төп максаты шәхси составның бурычларны үтәүгә әзерлеген арттыру һәм күнекмәләрен камилләштерү. Отрабатываются различные элементы, которые встречаются в повседневной. Бу ярышта көндәлек тормышта очрый торган төрле элементлар башкарыла. Шуңа күрә бу ярыш спорт өчен генә түгел, нефть һәм газ чыгару объектларын сүндерү һәм саклау буенча куелган бурычларны үтәргә әзер янгын сүндерүчеләрне һөнәри әзерләү өчен үткәрелә. Объектов нефтегазодобычи. Ярышларның беренче этабы теоретик белемнәрне тикшерүне үз иченә ала. Катнашучыларга 10 сорауга җавап бирергә һәм мәсьәләне шишәргә кирәк. Һәр дөрес булмаган җавап өчен штраф вакыты өстәлә. Конкурсның практик өлешендә эшнең төп элементларын үз иченә алган күнегүләр комплексы каралган иде. Катнашучылар өчен махсус тренажерлардан матди техник база әзерләнгән. Тимер ишекне ачып, команда тыгыз төтен һәм югары температуралы камерага эләгә. Анда алар зыян күрешүне эзләп табырга тиеш. Шуннан соң газ баллонының шартлауына юл куймас өчен баллонны савытка салалар. Суыту максаты белән су белән тутыралар. Шулай дәртләнгән килеш команда чираттагы этапны штурмлауга күчә. Биредә алар каршылыклы эстакаданы үтә.
Соңыннан аларны өйрәнү манарасында күнегүләр көтә. Зыян күрешне коткару һәм шартлы янгынны сүндерү. Азаккы этапта флаг күтәрелгәнче мишенне су белән тутыру буенча эш башкаралар. Риваят буенча бу вакытта катнашчыларның берсе аңын югалта. Аңа коткару битлеген кидерәләр һәм куркынычсыз урынга алып китәләр. Узган ел бу этапны узуга нибары 9 минут 20 секунд сарыф итеп 77-нче янгын коткару части командасы җиңә. Биремнәргә җентекле әзерләнү җиңүнең төп сере дип уртаклаша алар. Самый главный секрет успеха – это долгая, Уңышның иң төп сере ул тренировка процессында озак вакыт тырышып эшләү. Шуннан соң ниндидер нәтиҗә барлыкка киләчәк. Әгәр дә яхшы күнегүләр ясасаң, моңа аңлы һәм тырышып карасаң, нәтиҗә үзе киләчәк. грамотно, осознанно и с трудолюбием, то результат сам собой придет. 12-нче янгын коткару части командасы гамәли өлешне 20 минут эчендә узды. Осталыкны арттыру һәм команданы берләштерү үзе җиңү ди катнашчылар. Без монда катнашырга бик шат. Безгә бик шады. Авырлыклар булмады, әлхәмдүлилләh, әйбәт. Без чаптык 20 минутта. Бу вакыт белән без бик шат. Чөнки күбесе моны йөгерә алмас дип уйлыйбыз без. Без йөгерә алдык. Ярышлар нәтиҗәләре буенча иң яхшы ике команда республика ярышларында Әлмәт филиалы данын яклаячак. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Гражданлык хәле актларын теркәү идарәсе нәтиҗәләре буенча март аенда Әлмәт муниципаль районында 147 яңа туган бала теркәлгән. Балаларның 81 малай һәм 66-сы кыз. 23 балага карата әтилек билгеләнгән. Ел башыннан Әлмәт районы буенча 391 бала теркәлгән. Никахны теркәүгә күчкәндә узган айда Әлмәт районында 67 пар үз гаилә берлеген имзалап ныгыткан. 2024 елның 1 гыйнварыннан исә 170 пар никахын теркәргә өлгергән. Гаилә бәйләнешләрен ныгыту булып, балалар катнашында узучы бәйгеләр тора. 27 ел элек калабызда иҗади очыш һәм илһам тудыра торган мәйданчык Сандугач Сайрар илем бәйгесе барлыкка килә. Безнең төбәктә 60 меңнән артык яшь талантлы җырчы, биюче, музыкант, рәссам яши һәм ел саен яңа йолдызлар кабына. Иң яктылары Нефтче мәдәният сараенда узган гала концертта үзләренең сәләтләрен күрсәтте. Мәдәният сарае залы гала концертка килүчеләрне көчкә сыйдырды. Гадәттә монда гаиләләр белән йөриләр. Әти-иниләр, әби, бабай үз балаларының чыгышларын карарга тели. Әлеге бәйрәмнең даими җанатарлары да бар. Алар арасында Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты, журналистлар берлеге рәисе, ТНВ каналының генераль директоры Илшат Әминов. Вы знаете, это очень нужный, очень важный. Беләсезме, бу бик кирәкле безнең барыбыз өчен дә бик мөһим фестиваль. Чөнки балалар балачактан иҗат белән мавыгып матурлыкка тартылалар икән. Киләчәктә алар начар кешеләр булып үсә алмыйлар. Они не могут вырасти плохими людьми. Татнефть компаниясе мәдәният һәм фән, мәгариф һәм спорт өлкәсендә яшь талантларга ярдәм итү өчен барлык шартларны да тудыра. Бу хакта Татнефть генераль директорының социаль үсеш буенча урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев сөйләде. 27-нче региональ балалар һәм яшь-үсмерләр иҗаты фестиваленең сайлап алу турлары 2023 елның ноябрендә ук башланды. Анда республиканың Нефть төбәгеннән 17 пункттан 2500-нан артык сәләтле балалар катнашты. Сәхнәнең техник һәм яктылык бизәлеше, искиткеч костюмнар, биючеләрнең үткен хәрәкәтләре, җырчыларның моңлы тавышлары – булар барысы да беркемне дә битараф калдырмады. Хореография һәм вокал ансамбльләренең һәр чыгышы мини-спектакль сыман узды. Җәлил бистәсенең апрель халык бию ансамбле биредә беренче генә катнашуы түгел. Быел алар халыклар дуслыгы турында Беларус биюен тәкъдим итә.
Биением мы занимаемся очень давно. Бию белән без бик күптән шөгыльләнәбез. Фестивальгә инде икенче тапкыр киләбез. Узган елны икенче, быел беренче урынны В алдык. этом году первое. Бәйге азагында гран-при ияләрен һәм фестиваль стипендиатларын бүләкләү тантанасы булды. Конкурс лауреатлары исеменә 223 иҗат коллективы һәм соло башкаручылар лаек булды. У меня просто был взрыв эмоций. Я был так рад. Хочу также участвовать во многих конкурсах и стараться побеждать. Сандугай Шайрар илем фестивале Татнефть Хәйрия фондының Кара күз программасы кысаларында мөмкин булды. Җиңүчеләрнең барысы да бүләкләр һәм акчалата премияләр белән бүләкләнде. Алсу Нуриева, Диана Юдин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районы мәдәният хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп уздылар. Алар ярдәмендә мәдәни мирас саклана, яңа талантлар ачыла, төрле яшьтәге кешеләрнең ялы оештырыла. Бәйрәм чарасы хакында безнең коллегаларыбыз сюжетында. Узган 2023 елда Ознакай районы мәдәният хезмәткәрләре тарафыннан барысы 12 меңнән артык чара үткәрелгән. Һәм бүгенге көндә алар республика күләмендә беренче эшлекне тәшкил итәләр. Аларны бәйрәм белән тәбрикләп чараны район башлыгы Марсель Шайдуллин ачты. Мәдәният идарәсендә япь-яшь талант ияләре белән бергә бу өлкәдә күп еллар хезмәт куючы тәҗрибәле остазлар да эшли. Алар арасында мәдәният йорты артистлары, авыл клублары хезмәткәрләре, китапханә хезмәткәрләре, балалар сәнгать мәктәбе коллективы барысы да бердәм булып фидакар тырышлык куялар. Аларның хезмәтен зурлап, дипломнар, мактау кәгазьләре, дәрәҗәле бүләкләр тапшырылды. Шушы көннәрдә генә Казан шәһәрендә Язучылар союзына кабул ителдем. Бу инде минем күптәнге хыялым иде. 9 яшымнан иҗат белән шөгыльләнәм. Алдагы көннәрдә дә шушы миңа белдергән ышанычларын аклармын дип уйлыйм. Иҗат белән ялкынланып янырга исеп. Бүгенге көндә 6 китабым дөнья күрде. Шигырьләрем, җырларым яңгырап тора инде. Бәйрәм чарасын сәнгать мәктәбендә тәрбияләнүче балаларның күңелле чыгышлары бизәде. Кешеләргә шатлык, рухи байлык өләшүчеләргә багышланган тантана күңелле мизгелләргә, җыр биюгә бай булды. Үзебезнең мәдәният, сәнгать хезмәткәрләре һәрвакыт инде шушы бәйрәмнәрне, шушы чараларны оештыралар, матур итеп шушы бәйрәмнәрне үткәрәбез. Һәрвакыт алар инде 24 сәгать эшлиләр көненә. Шуңа күрә аларга инде бик зур рәхмәт шушы хезмәтләре өчен. Быел без ел әйләнәсендә 2023 елда 12 меңнән артык чара үткәрдек. Күп кенә конкурсларда катнашып, лауреат исеменә лаек булдык. Республика күләмендә инде барлык инде башка районнар арасында инде Ознакай мәдәният идарәсе беренче эшлектә, беренче бишлектә бара ничә ел рәттән. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай шәһәрендә район үсешендә тирән эз калдырган күренекле шәхес Канәгать Газизуллин истәлегенә традицион бильярд турниры уздырылды. Ярышка төрле төбәкләрдән һәм районнардан бильярд уйнаучылар килгән иде. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Быелгы турнир Канәгать Газизуллинның 100 яшенә багышлап уздырыла. Анда район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов та катнашып, очрашуны оештырган Газизуллиннар гаиләсенә рәхмәтен җиткерде, уенчыларга уңышлар теләде. Огромное спасибо. Вот я уж не первый раз принимаю участие. Конечно, вот это, видите, праздник, сколько людей сегодня собрали и для них организовали праздник. Это же для вас в первую очередь. Поэтому огромное спасибо организаторам. Канәгать Газизуллинның биографиясенә күз салсаң, ул 1942 елда Бөек Ватан сугышына китә. 3 мәртәбә авыр яраланып, 1947 елда гына туган ягына әйләнеп кайта. 2 Кызыл Йолдыз ордены, Дуан ордены, 1-нче дәрәҗә Бөек Ватан сугышы ордены, күп кенә медальләр белән бүләкләнә. Буралы, Әгерҗе авылларында хуҗалык рәисе булып эшли, 2 тапкыр хезмәт Кызыл байрагы орденына лаек була.
Әгәр исән булса, аңа 100 яшь булган булыр иде. Шуңа күрә инде без бүтән балаларны да каникул чоры булгач, менә бүтән оныклар да баш вакытта барда кайтып җитә алмыйлар иде. Бу юлы оныклар да, оныкчыклар да кайтырга тырышты. Безнең бүтән булган нәсел рух шушында җыелды. Канәгать абый үзе дә шахмат, бильярд уеннарын бик ярата торган була. Барлык җәмәгать эшләрендә актив катнаша. Очрашуда катнашучылар үз чыгышларында бу хакта истәлекләрне яңарттылар. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Әлегә шулар, Миллинә Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.